Hayırlı irte, ilning төп телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. 1 апрельдан Казанда балаларны 1 сыйныфка кабул итү кампаниясы башлана. Гаризалар кабул итү 2 этапта узасы, 1 этапта, ягъни 1 апрельдан 30 июньгә кадәр мәктәпкә беркетелгән территорияда яшәүче шулай укырга өстенлекле хукукы булган балаларның ата-аналарыннан гаризалар кабул ителә. Икенче этап 6 июльдән 5 сентябрьгә кадәр гомуми белем бирү учреждениесенә беркетелгән территорияда яшәмәгән балалар өчен узачак. Мәктәптә буш урыннар булмаган чиракта баланы башка мәктәпкә билгеләү өчен ата-аналарга яшәү урыны буенча район мәгариф бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белгечләр 3 көн эчендә баланы буш урыннар булган якындагы мәктәпкә билгеләргә тиеш. Мамадыш районында түгәрәк даталарын билгеләп үтүче гаилә парларын кытладылар. Шундыйларның берсе Кече Кирмән авылыннан Әлфинур һәм Хамис Мөбарәк Шунар гаиләсе. Алар тимер туйларын билгеләп үтте. Бәйрәм мизгелләре киләсе репортажда. Әлфинур апа белән Хамис абый 1956 елда өйләнешәләр. Инде менә 65 ел кулга-кул, иңгә-иң бергә бәхетле гомер кичерәләр. Хамис абый беренче караштан ук мөлаим Әлфинурга гашыйк булдым ди. Кызга ул вакытта нибары 16 яшь була. Яз көнне йөри башладык та инде. Көзгә урлап кайттым аннары. Урладыгыз? Урлап, авылда бүтән урлаучы кеше юк, мен генә урлап кайттым. 17 яшь тулган как раз. 17 яшьтәймен. 17 яшьтә. Сентябрьдә. Мен 18 яшь ярым. Ул вакытта инде бер сезон комбайнда эшләгән идем мин. Никахларын 5 гыйнварда теркиләр. Көн салкын иде. Бүгенгедәй хәтерлим ди Хамис абый. Алар кул куйган теркәү китабы әле дә саклана икән. Мубаракшин Хамис Гаянович дигән, Галиева Әлфинур Ярулловна дигән. Әлфинур апа һәм Хамис абый үрнәк гаилә. Гаилә башлыгы мәчеттә хезмәт иткән, тормыш иптәше балалар тәрбияләгән. 6 баланың 5-се бүген янәшәләрендә. Мөбарәк Шуннар ишле гаилә. Һәр туйга алар барысы да бер түгәрәк өстәл артына җыела. 65 ел бергә гомер итүләрен бер-беренә юл куюда, хөрмәт белән яшәүдә диләр. Мөбарәк Шуннар гаиләсенә район җитәкчелеге котлау сүзләре белән беррәттән истәлек бүләкләре дә тапшырды. Чулпан Әмири, Гөлинә Гыйльмуллина, Фаил Шәһетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясе бинага комплекслы хезмәт күрсәтү һәм сөкләндерү эшчесе Хайретдинов Нәфих Минхаҗ улын лаеклы ялга озатты. Ул 16 ел гомерен безнең радиокомпанияга багышлады. Йөзеннән бер кайчанда елмаю китмәде, шаяртып сөйләште. Ветеранга тиздән 80 яшь тула, хезмәт сөючәнлеге, тормышны яратуы белән барыбызга да үрнәк булды. Шуңа күрә лаеклы ялга озатырга да барлык коллектив җыелды. Хезмәттәге уңышлары өчен Нәфих агага рәхмәт хаты истәлекле бүләк тапшырылды. Ветеран зирәк фикерләре белән уртаклашты. Һәр көн өйдән шатланып эшкә барасың, шатланып эштән кайтасың. Мин шуңа күрә любой кешегә әйтәм, шаярып булса да эшләргә кирәк. Кешеләргә бик зур рәхмәтлемен. Монда коллективка бик зур рәхмәтлемен. Әйтәм, мин шушы 16 ел өчен шатланып монда килдем, эшкә шатланып кайттым. Китап ул тормыш көзгесе. Китап белем шишмәсе. Китапханә ул бик күп мәгълүмат, тарихи ядкәрләр, аң белем, мәгърифәт тупланган йорт. Түбән Каманың китапханәләр системасына быел 45 ел. Ул үз эченә 16 шәһәр һәм 28 авыл китапханәсен берләштергән тарихи китапханә дөньясыннан хәбәрчебез язмасы. Китапханәләр системасының 7-нче филиалы Түбән Камадагы 1-нче балалар китапханәсе. Ул вакытта ул 25 квадрат метр мәйданда гына урнаша. Китаплар саны да аз була. Тик укучылар китап алырга чират торалар. Быел китапханәгә 56 ел тула. Тын аллея урамына ул 2017 елда күчерелә. Китапханәгә безнең балалар киләләр. Һәр бер килгән укучы үзенең яраткан китабын алып укып, кызыклы мактыргыч китаплар алып укыйлар. Китапханәдә күпчелек әдәбият балалар өчен, киштәләрдә рус, татар телендәге китаплар, фондта олылар өчен дә әдәбият бар. Бүген бирегә янәдән балалар килә. Алар әдәби кафе эшчәнлеге белән танышалар. Инде безнең уку залында әдәби дегустация дигән күргәзмә эшләп килә. Меню ярдәмендә теләсә кайсы тәмле китапны алып, сайлап укырга була.
Китапханәләр күптән аралашу мәйданына әверелә. Бердә төрле шәхесләр белән очрашулар, мастер-класслар үтә. Иң мөһиме чаралар кызыклы һәм бушлай уздырыла. Рошни Сибатова, Рафаэль Рәкыйпов, яңалыклар. Татар халык авыз иҗаты әсәрләре һәм рухи мирасы үрнәкләрен башкару буенча Илаһи моң фестиваль бәйгесенең җиңүчеләре билгеле булды. Быел бәйге 5нче тапкыр үткәрелде. Чара Россия Ислам институтында узды. Быел оештыру комитетына барлыгы 152 гариза килеп ирешкән. Катнашучылар арасында Ханты-Манси, Тубыл, Мари-Эл, Ульяновскта яшәп татар халкының рухи мирасын өйрәнүче, мәнәҗәтләр укырга яратучылар бар. Узган еллардан аермалы буларак, быел катнашучылар өчен онлайн форматта рухи мәдәният әсәрләрен башкару аша тарихи мирасны сәнгати, эстетик яктан кабул итүне тәрбияләү курслары да оештырылды. Мирасыбызны ничек сакларга, ничек итсәк, без чыга алабыз менә бүгенге кабаладан. Чөнки безнең бүген теге эшсез җырлар, көйсез җырлар, сүзсез җырлар белән тулды, эфир да тулды, ул сәхнәләр дә тулды. Шуның аркасында безнең тәрбия дигән нәрсә бөтенләй дә юк төшеп калды. Менә шушы сәнгать өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә менә шуны истә тотып, без инде бүтән теге армияны, үзебезнең булган рухи мирасыбызны белгән кешеләрне бөтенсен тупладык.